Вакыт. Минем вакытым юк. Минем бу хәлнең ничек килеп чыкканы турында борчылырга вакытым юк. Ничек бар, шулай бар. Кешенең картаюы 25 яшендә туктый торган итеп эшләнде. Шуннан соң ул вакыт таба алмаса, тагын 1 ел гына яши ала. Мәңге яшь калып була, әгәр исән кала алсаң. Ләкин вакыт түләү чарасына әйләнде. Без вакыт өчен эшлибез һәм аны сарыф итәбез. Байлар мәңге яши ала. Калганнар инде. Мин кулымдагы сәгатьтә бер тәүлектә булган сәгатьтән күбрәк вакыт белән уянырга телим. Сәлам, әни. Кичә кайда идең? Өстәмә эш эшләдем. Нәрсәгә тоттың? Сиңа. Аны Нью-Гринвичта эшләр. Сиңа 50. 50? Әйе, 25 тапкыр. бу яшьтә кайберәүләр оныкларын карый. Башлана. Сөмбел кызы синең турында гел сорый. Кызларга вакытым юк. Һәм аннары ник ашыгырга? Син күпме? 3 көн, әзрәктә. Яртысын фатир өчен бирергә кирәк. 8-не ут өчен һәм тагын әҗәткә. Мин читтә эшләп алачакмын. Беләсеңме? Мөмкинлек бар. Көрәш?